Ehning şeflere, tatar yaşları, alga barabız, birge biz buldurabız. Ehning şeflere, tatar yaşları, alga barabız, birge biz buldurabız. Bugungi kunda bizning har biribizda internet ham Wikipedia bilan qo'llana. Ma'lumotning nindaydir tilda bo'luvi ayrisha Wikimedia proyektida bo'lgan ishroqda tilning o'sishini keltiradi. Tatar tilli bolalarni Wikipedia ham Wiki xabarlarga jalb etish uchun 2016-yilda Salat Wiki maktabini negiz solindi. Bugun naq mana shu turda сөйләшербез. Тимирхан aytib ketali, Salat Wiki maktabi nechik bарлыкка килде, идеясы nechik башланды? Проект 2016-yılda барлыкка килде. Аның төп инициаторы һәм аны барлык тигешен ашыруга теләк белдерүче ул Salat ветераны, элекке Salat активисты Фархат Абафаткуллин. Ул инде Wikimedia, хәтта яңалыкларны карасак 2018-елда ул дөнья күләмендә ел Wikimedia-чысы, ел Wikimedia-сты булып танылган иде. Һәм шу проектның төп максаты нәкъ менә татар телле яшьләр өчен Wikimedia проектлары мөмкинлекләрен ачу, һәм инде күбрәк инде безнең татар телле яшьләрдә татар Wikipedia-сын һәм татар телендә булган вики проектларын үстерергә, өйрәтергә мөмкинлекләр тудыру һәм шартлар инде әлбәттә оештыру. Salat Wiki maktabының катнашчылары белемне дәресләр буенча гына түгел, Wiki сәфәрләр буенча да алар турында күбрәк сөйләп китәләр. Алар белән киләчәктә дә нидер элемтә тоту ысулларын табырга кирәк. Шуларның берсендә менә син искә алган вики сәфәрләр. Хәзерге вакытка без 4 вики сәфәр оештырдык. 4 безнең Татарстан Республикасының мәдәни объектлар буенча беренчесе ул Биләр, икенчесе Казан музей тыюлыгы, өченче вики сәфәр безнең Арчага булган иде, Арча якларына, һәм соңгы вики сәфәрне без тематик рәвештә оештырдык. Ул безнең Шиһабеддин Мәрҗәнигә багышланган. Улы галимебез белән бәйле булган урыннарга барып, инде аларны эзләнеп, алар турында һәм инде Шиһабеддин хәзрәт турында шактый контент чыгарган иде. Һәм менә без хәзер әйтим алар күбрәк тарих, мәдәният белән бәйле шундый объектлар, әмма аны белән генә без шикләнмибез. Көз көне без иншалла җыйнабыз вики сәфәрне Иннополиска оештырырга. Иннополис турында татарча мәгълүмат гаҗәпләндерергә ул аз. Һәм инде шул контентны булдыру, һәм инде балаларга да инде Иннополис нәрсә икәнен, балаларга түгел, безнең яшьләрнең яшьлекләре ул 25 яшькә кадәр. Һәм тагын берсе ул вики бәйгеләрдә без балаларны катнаштырабыз. Мәсәлән, менә күптән генә түгел безнең вики яз конкурсы узды. Һәм да безнең вики мәктәпнең шактый катнашучылары катнашты. Һәм шул конкурсның бүләкләү фонды 400 евро. Һәм беренче урын яулаучы, ягъни конкурсның җиңүчесе безнең 200 евро алачак. Шуларда шундый бүләк һәм бер шундый мотиватор була. Белгәнемчә, Salat Wiki мәктәпнең катнашчылары гына түгел, ул үзе дә проект буларак зур уңышларга иреште. Ниләрне атап китә аласыз? Уңышлар бар, Аллага шөкер, һәм шуларның берсендә әлбәттә безнең төрле грант конкурсларында катнашу. Шуларның берсе ул менә былтыр без грант җиңгән идек Татарстан Республикасы мәгълүматлаштыру һәм элемтә министрлыгыннан. Тере милләт грантлар конкурсында нәкъ менә шул телне үстерергә юнәлгән проектлар арасында. Һәм инде хәзер вакытта безнең проект шулай кайбер конкурсларда катнаша, аларның нәтиҗәләрен көтәбез иншалла. Һәм инде чөнки барыбыз да аңлыйбыз инде проектның эшчәнлеген оештыру ул бушлай һәм җиңел генә оешып китә торган күренеш түгел. Башка гомумән шундый сыйфат уңышларына килгәндә, әлбәттә безнең Аллага шөкер вики мәктәп турында Россиянең төрле почмакларында яшәүче викимедистлар түгел, гомумән төрле илләрдә яшәүчеләр дә белә. Менә апрель айында барып кайткан идем, Сан-Себастьян шәһәренә, Испаниягә, Wikimedia һәм мәгариф конференциясендә да без вики мәктәпнең тәҗрибәсен тәкъдим итеп, гомумән менә безнең халыкара аудиторияны 130 катнашучы, алар 60 илдән булганнар, аларны вики мәктәп һәм гомумән Татарстанда без ничек бал яшьләрне Wikimedia-га өйрәтеп ятубыз турында сөйләдек. Salat Wiki мәктәптең катнашчысы булырга әле мөмкинлек бармы? Һичшиксез көтеп калабыз, айруча безнең быелның шундый бер уңышы, без Salat форумның 4-нче сменасы IT Биләр форум кысаларында аерым бер вики программа
оештырабыз. Шунда безнең спикерлар киләчәк төрле илләрдән, шул ук Армения, Израиль, Украина, безнең шул төрле илләрдә яшәүче вики хезмәттәшләребез. Һәм балалар белән менә шул вики компетенцияларын үстерү буенча менә Википедия нәрсә икәнен шул төрле мастер-класслар, воркшоплар оештырып, күңелле һәм файдалы итеп вики программаны оештырабыз иншалла. Һәм инде әлбәттә киләсе катнашу мөмкинлеге ул безнең көз көне булачак, чөнки көз көне сентябрьдә безнең Сәләт Вики мәктәбенең көзге уку сессиясенә сайлап алу этабы башланачак. Гаризалар кабул итәбез, шул бер нәрсә үзгәрмәячәк. Шулай salat.biz сайтына керәбез дә, анда Сәләт Вики мәктәбе гаризаны ачабыз, утырабыз һәм инде нәтиҗәләрен көтәбез.